Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көнне теләп ала. Бүген 19 апрель, чәршәмбе көн. Татар халкының күренекле язучысы Әмирхан Еникинең Илһам ага Шакиров турындагы бер язмасында шундый сүзләр бар. Җырчы сәнгать әһелләре арасында иң популяр кешедер. Язучыны берәү белә, берәү белми, ә җырчыны белмәгән кеше юк. Чыннан да халкыбызның мәшһүр моң иясе, РСФСРның халык артисты Илһам Шакировны, аның иҗатын бөтен дөньяда беләләр. Илһам ага җырларын тыңлап үскән буын ул калдырган кадерле мирасны киләчәк буынга тапшыру максатын куя. Шуңа да республикабызда Илһам Шакиров истәлегенә багышланган төрле җыр бәйгеләре, иҗади фестивальләр оештырылып кына тора. Шундыйларның берсе Илһам Шакиров исемендәге беренче республика күләм Илһам вдохновение фестивале. Аның оештыручылары Тукай муниципаль районы. Алдагы минутларда без әлеге фестиваль турында сөйләшербез. Тукай районыннан килгән кунакларыбыз белән әңгәмә корырбыз. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хуш килдегез. Исәнмесез. Иң элек шуннан башлыйк әле. Илһам вдохновение фестивален оештырырга сезне нәрсә илһамландырды? Шулай безнең Тукай районы ул инде иң беренче чиратта Илһам Шакировның туган ягы. Чөнки яңа бүләк авылы Илһам Шакировның туган авылы. Бүгенге көндә ул авылда аның тарихы, аның туганнары, аның рухы яши. Һәм инде районыбыз башлыгы Фаил Мисбах улы Камаевның инициативасы белән һәм инде бүтән Тукай районының халкы да бу фикергә берничек тә каршы килә алмый, бу турыда фикер йөртүдә мөмкин түгел. Һәм инде Илһам агабызның тарихын, аның истәлеген мәңгеләштерү йөзеннән, аның туган авылын бүтән дөньяга таныту, татар дөньясына таныту, аның тарихын мәңгеләштерү максатыннан без инде районыбыз белән менә шушы конкурсны үткәрергә уйладык. Бу конкурс кысаларында гына үтми дип әйтергә мөмкин. Илһам абыйның туган авылын яңарту, аны төзекләндерү буенча бик зур эшләр башкарылды. Анда мәктәп тулысынча яңартып ремонтланды. Мәдәният йорты ремонтланды. Бүген көндә Илһам абыйның музейында төзекләндерү эшләре тәмамланып килә. Анда инде экспозицияларны гына урнаштырып эшләп бетерәсе калды. Һәм инде юллар төзелә. Гомумән алганда без татар халкы бөек татарыбызның сандугачы, бөек Илһам агабызның туган ягын, аның иҗатын мәңгеләштерү йөзеннән менә шушындый күп кырлы эш башкарырга дигән фикергә килдек. Бик яхшы. Инде бәйге булгачтан ул төрле номинацияларда уза, шуңа күрә әйдәк зәле номинациялар турында да сөйләшеп китик. Безнең татар халкының бөек җырчысы Илһам ага Шакировның репертуарында бихисап күп җырлар. Менә шушы җырларны безнең яшь буынга тапшыру ниятеннән без 3 номинациядә үткәрергә уйладык бу фестиваль конкурсына. Аның беренчесе вокал, соло, дуэт һәм вокаль ансамбльләр. Һәм инде икенчесе рәсем сәнгате. Илһам Шакировның иҗаты, аның тормыш юлына багышланган, тасвирланган әсәрләр. Һәм шулай ук инде конферанс дигән номинация бар. Шулай ук инде Илһам Шакиров иҗатына, аның тормыш юлына багышланган шигырьләр укырга мөмкин монда. Монда инде яшь чикләрен әйтергә әлбәттә кирәктер инде. Менә бу вокал номинациясында һәм конферанс номинациясында 8 яшьтән 30 яшькәчә яшьләребез үзләренең заявкаларын бирсеннәр иде. Ә инде рәсем сәнгатендә 8 яшьтән 20 яшькәчә. Менә без инде шушы туган авылында аның исемен мәңгеләштерү ниятеннән күп кенә кичәләр, концертлар булмасын, фестиваль уздырып килдек. Әмма ләкин монсы үзгә гел икенче төрле булыр дигән өметтә яшибез һәм ышанып калабыз. Әлбәттә, әлбәттә. Менә аннан соң әйтергә кирәк, бәйге булгач бит инде бәйгенең үз шартлары да бар. Нинди шартлар икән ул? Бәйгенең шартлары инде күп бәйгеләрнекенә охшаш.
Әмма бу очракта без инде Илһам агабызның тарихын, истәлеген, иҗатын өйрәнер өчен, популярлаштырыр өчен вокал номинациясендә бары тик Илһам Шакировның башкарган әсәрләрен генә кулланырга мөмкинлек бирәбез. Ике җыр әзерләргә тиеш була номинантлар. Һәм инде конференц номинациясында да чыгышлар һәр вакытта да инде һәрберсе дә Илһам абыйның биографиясына, аның иҗатына багышланган текстлар белән чыгышлар әзерләнергә тиеш. Һәм инде рәсем сәнгате конкурсында да 8 яшьтән 20 яшькә дип ассызыклап үттек бит инде. Ансын шулай ук Илһам аганың әсәрләренә багышланган, аның тормыш юлына багышланган рәсемнәр, әсәрләр башкарып безнең Илһам вдохновениеның официаль сайтына интернет челтәре аша 10 майга кадәр салуларын үтенеп сорар идек. Бүгенге көнгә инде 80-нән артык катнашучы заявкаларын җибәрде. 10 майга инде Әлбәттә, бу сан күбрәк булыр. бу сан күбәячәк. Тагын бер тапкыр телекраннарда күрсәтеп алыйк әле әлеге бәйгенең электрон адресын. Бу инде әлбәттә хөрмәтле безне хәзер карап утыручы әти-әниләр, дәвәтиләр зинһар өчен үзегезнең оныкларыгызга, балаларыгызга әлеге мәгълүматны тапшырыгыз. Әлбәттә инде менә бу матур бәйгедә катнашырга онытмагыз. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле кунаклар. Бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен әлбәттә инде әлеге бәйгегә без зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, берничә минуттан эфирыбызны Татарстанның халык артисты Фердинанд Сәләхов белән дәвам итәрбез. Менә хәзер исә телевидение фондында сакланучы кадерле ядкәр Илһам ага Шакировның без яшь булганга әйткән кадерле сүзләрен, аның васыятын тыңлыйк. Тамашачының күзенә карап, бары тик бер генә сүз әйтәсем килә. Халык җырын, халкыбызның моңын онытмасын. Шул вакытта милләт яшәр. Әгәр дә үзебезнең динне, үзебезнең моңны, үзебезнең музыканы, үзебезнең милли музыканы онытса, милләт бетә дигән сүз. Менә милләтне яшәткән нәрсә ул дин һәм безнең милли музыкабыз, милли моңыбыз. Менә мин шуны әйтәсем килә. Шуны онытмасын иде. That oh, I was
Кадерле тамашачыларыбыз, сезнең өчен тагын бер яңалыгыбыз бар. 31 майда Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясында Илхам Шакиров исемендәге Республика премиясын тапшыру тантанасы узачак. Премия җырчы башкаручыларга милли җыр сәнгать өлкәсендә югары иҗтимагый танылу алган иң күренекле казанышлары, башкару осталыгы һәм татар җыр мәдәниятенең халыкчан традицияләрен саклап калу, үстерү буенча нәтиҗәле эшчәнлеге өчен тапшырыла. Илхам Шакиров исемендәге Республика премиясына ир-ат башкаручылар арасында вокал номинациясында Татарстанның халык артисты Фердинанд Саляхов лайык булды. Бүген ул студиябыз кунагы. Фердинанд абый, исәнмесез? Хәерле көн. Бик шатбыз сезне күрергә. Менә без инде әлеге премияда сез лайык дип табылгачтан чынлап та фикерләр ишетергә туры килде. Чынлап та Фердинанд Саляхов әлеге премияга лайык дип барысы да бер тавыштан әйттеләр һәм бу чынлап та шулай. Чөнки сез 1981 елда инде филармонияга килгәннән бирле гел Илхам абый белән бергә булгансыз бит инде, әйеме, гастрольләр. Ләкин аңарчы мин бераз арткарак китеп әйтер идем. Менә сезнең инде бик күп санлы биргән интервьюларыгызда сез гел әйтәсез, без Илхам ага Шакиров кебек булырга хыялландык бит. Шуңа да консерваторияга кирдек дип әйтәсез сез, әйеме? Һәм чынлап та, димәк, җырны тормышыгызның мәгънәсе итеп сайлаган вакытта, чынлап та инде Илхам ага Шакиров сезнең өчен төп рольне башкарган булып чыга. Без авыл балалары, авылда туып үскән балалар һәр вакытта да үзебезнең стеналарда йорт стеналарына ябыштырылган кичкенә генә радиога кулак белән ябышып үстек. Аннан без Әлфия Абзалова, Илхам Шакировларны, Абдулла Рахимкулов, Таһир Яковларны, Таһир Инсаннанрак барлыкка килде ул. Ярдә күдәшләр шуларны тыңлап үсте халкыбызның шушы яһәрләре, мәрҗәннәре инде ул. Алар һәр дөньяда юклар, әмма ләкин хезмәтләре яши. Менә шуларны әлбәттә инде күңелдә җыр яшәгән кеше, балалар, алар барысы да менә шулар булырга, Илхам абыйлар булырга без консерваториягә укырга килдек. Һәм язмыш безнең соңыннан бергә бер сәхнәдә эшләргә насыйп булды, эшләдек. 400 елга якын мин белән бер сәхнәдә булдым һәм үз канатасында алып эшләдем. Мин бик бәхетле җырчылардан саныйм үземне. Аннан соң тагын бер бәйлелек турында да әйтер идек, чөнки сез менә консерваториягә укырга кергәчтен дә халыкчан җыр факультетында бит белем алгансыз, әйеме? Һәм анда бит алар сез берничә Илхам Шакиров, Зөһрә Сахабиева һәм мин экзаменнарны биргәннән соң шул гомуми программа буенча укырга алындым. Әмма ләкин ул Нәҗип Гаешның Җиһановның теләге шулай булды. Об культурте голос не трогайте, моңына тимәгез диде. Ә ул Илхам абыйга да шулай дип әйткән булган икән. Аны мин соңыннан гына белдем инде һәм Зөләйха Хисмәтуллинага ул мине биреп Зөһрә Сахабиевадан да укыды, Илхам абый да. Без менә консерватория тарихында 3 кенә кеше булып чыктык. Шушы махсус программа белән халыкчанлыгын саклап калырга диелгән Нәҗип Гаешның сүзе белән укыдык. Махсус программа белән. Шул юлдан китеп, гомер буе менә Илхам абыйның канатасында да һәм башка кешеләрнең, Равил Шәрәфиевнең дә миңа васыяте шул халык көйләреннән аерылма. Мин 42нче ел шушы халык көйләреннән аерылмыйча яшим. Менә сез инде без әйттек, Илхам ага Шакиров сезнең тормышыгызда шулай ук мөһим рольләрне уйнаган кеше дип. Шулай да менә минем шул матур хатирәләрне искә аласым килә. Беренче күрешүгез сезнең ничек булды ул? Ой, ул беренче күрешү Рима Ибраһимова бригадасына 81 елда эшкә килгәч, Илхам абый залда утыра иде. Мин аның репертуарынан Җанкай Җанашын җырладым. Ул Кальцада хәзер инде Пушкин урамында сәүдәгәр дом торговли дип әйтеләдер. Инде ул сәүдә йорты клубы бар иде. Шунда аның залы кичкенә генә иде. Шунда концертта аннан соң гына белдек, Илхам Шакиров утыра залда диләр инде. Мин чыгып җырладым. Соннан ул керде сәхнә артына, кая куганын, икәнне сорашты, белеште. Ул бик кызык булды. Минем 37 муен өстә күлмәк 42 яка. Ул бөтен шуларына кадәр игътибар итеп, аяктагы ботинкаларга да игътибар итеп, яр-яр аяктагы ботинканың Рәшит Сабировтан алганлыгын әйтеп тормаганмын. 39 аякка 42. Менә шуларга кадәр игътибар итеп, киңәшләрен биреп, соңыннан ул миңа Чехословакиядан 2 ак күлмәк алып кайтып бирде. Мен аны 20 ел кидем сәхнәгә
шул талисман итеп киде мине. Аның берсе саклана музейда, берсе минем үземдә саклана. Менә гел канат астында йөртте ул мине. Фәкать ни өчен канат астында йөртте? Халык көйләре җырлаган өчен, милли көйләрне сакларга, шушы малай шушы юнәлешкә кирип китсен өчен. Менә бит. Аннан соң менә шулай Менә аның язган хатлары менә бу укып китсәгез, менә бит. Бу Марс җаным. 91 ел мин монда заслуженный артист. Ул мине елга портына затырга төшкән иде. Без кайда гастрольгә китәбез. Менә ул кайгыртучанлык ул яшьләргә гел шулай булды. Яшьләрне кайгыртып торды ул. Марс җаным, син Фердинандны әйбәт кабул ит инде. Сиңа котлау җибәргән идем. Алгансыңдыр дип уйлыйм. Елга портында уйланып утырып, сине сагынып, Илһам абыең 17 август 1991 ел. Менә шундый атырхат. Аннан соң менә сезнең әлеге истәлекләр китабында әйтәсез сүзләрем бар иде дигән китапта да аны турында язган идем мин дә. Анда да аның бар хатлары, ял йортыннан язган хатлары миңа махсус җырлар язды ул минем өчен. Үзенең шул диапазонлы зур җырлар иҗат итте ул. Менә сез әйттегез, диапазонлы җырлар, киң диапазонлы җырлар дип әйтәм. Аннан соң бер моңарчы биргән бер интервьюгызда сез шундый бер фикер әйтәсез. Мин бераз Илһам абыйга үпкәләп тә йөрдем. Үпкәләп кенә түгел, ачу киләдер. Нәрсә булды анда? Ачу киләдер. Менә юк, менә Анакаш инде кайфы булмаганда, кайфы булганда улым эскадрон, Сандугашкай, Бедретал, Боранбай, бу арилардан да нирек, авыр җырлар, аларның җырлары өчен. Алар 6-7 минут баралар, диапазонлы анда, югары ноталар биргәндә, тегесен җырлыйсың, бусын җырлыйсың. Нишләп миңа гына бирәләр кешеләр бит, нинди рәхәт җырлап җырлыйлар. Хәзер рәхмәттән башка бер сүз юк. Ул белгән, аңлаган, калдырырга, үстерергә кирәклеген, шушы милли көйләрне сакларлык, бу җырларны дәвам итсеннәр дип. Хәзер менә шул Илһам абыйның алымнарын яшьләргә үзем әйтергә тырышам. Хәзерге яшьләр бик колак салырга тырышмыйлар. Алар хәзер барысы үзләре укымышлы, үзләре профессор. Без тыңлый идек. Илһам абыйның сүзен, яны әйткән репертуарын, аның репертуарын. Менә конкурсларда мин 11 ел татар мыңында утырам. Илһам Шакировның исемен мәңгеләштерүсендә бик күп эшләр эшләнә. Безнең Аплат Тукай исемендә Татар дәүләт филармониясендә аның менә шушы ул Илһам Шакиров исемендәге премияны булдыру да шушы филармония диварыннан чыккан әйбер ул. Аннан мәдәният министрлыгы әлбәттә аны шуны күтәреп, хөкүмәтебез аны безне күтәреп алып, рәхмәт, мәңгеләштерүгә алар барса Илһам Шакировны оныттырмай аны мәңгеләштерү юлында бара торган әйбер. Чөнки безнең Тукай, Илһам, Җәлил алар берничә генә кеше милли горурлык һәм милли ки һәм милли байрак. Безгә бит патриотизм һәрнәрсә. Илһам абый инде ул татар милләтен саклап калган һәм вакытында туган кеше. Соңга керә аның менә 11 ел утырам татар мыңы конкурсында татар мыңы конкурсы. Ул 2003 елда Илһам абыйның үзенең ни белән идеясе белән туды. Аннан соң Илһам абыйның әйткән идеялар шактый. Менә безнең Шулук Аплат Тукайда исемендә дәүләт филармониясендә Айдар Файзрахманов җитәклегән фольклор төркеме бар. Ул да аның ни белән туды, идеясе белән. Булдырырга кирәк филармониядә дигән менә. Гел милли ки, гел татар җыры, гел татар җанын саклау өстендә эшләгән кеше. Шушы татар мыңы конкурсында 11 ел утырам, шунда Хайдар Бигичев, Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова репертуарыннан килә җырлар. Иң көчле җырлар. Иң беренче чыкканда татар мыңы конкурсы Илһам Шакиров режиссер вакытта үзе жюрида булып утырды. Ул анда шундай ике ни куйды шарт. Егетләр Карылманы җырларга тиешләр, кызлар Гүлҗамалны репертуарында. Бу төп шарт. Төп шарт иде. Теләсә нәрсә белән түгел, әмма шуны җырлап карагыз әле, аннан карарбыз. Шулай. Без инде тагын бер кат тамашачыларыбызга искәртеп әйтик, 31 май филармония залында безнең Илһам Шакиров исемендәге республика премияларын тапшыру тантанасы узачак. Һәм анда сезнең дә җырлавыгызны без рәхәтләнеп тыңлап ишетә алачакбыз. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт, без көтәбез филармониянең концертлар залында. Анда Илһам Шакиров премиясен алганнар. Әле ул икенче тапкыр бирелә. Шулай. Бүтән йолдызлар булачак. Рәхмәт, бик зур. Безнең ни кызганыч туры эфир, шуңа күрә инде тапшыруыбыз азагына якынлашты. Шундый күтәренке ноктада без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.